Татар федераль милли мәдәни автономиясы советы рәисе Илдар Гыйльметдинов Россия халыклары ассамблеясы иҗтимагый оешмасы якын арада дәүләт статусын алачагын әйтте. Әлеге статус дәүләт тарафыннан тагын да күбрәк ярдәм итү мөмкинлеген бирә. Милләтара мәсьәләләргә системлы рәвештә игътибар итү, федераль үзәктә программалар кабул ителү файдага булачак. Бездә Татар федераль милли мәдәни автономиясе узган ел 6 миллион артык сум акча алып, шушы күп кенә чаралар уздырдык. Бу чараларга безнең 20дән артык региональ оешмалар тартылды. Аларда булган конкрет чараларга да ярдәм итәргә мөмкинчелек булды. Менә бу дәүләтнең теге ниндидер методик күрсәтмәләр генә түгел, ниндидер сүз белән генә ярдәме түгел, чынлап та алар шушы милли мәдәни автономияларын үзләренең ярдәмчесе итеп тоялар һәм аларга ярдәм итү юлларын эзлиләр дигән фикерне әйтәсем килә.